Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Без бүген Тукая урамындагы 6 йортында Мустафиннар гаиләсендә. Ассаламу алейкум. Хәзрәт күчтәнәч. Алла разый булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Минем исем Салих хәзрәт. Сезнең ничек? Рәис. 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 Абзый була һәм аның малае Расул. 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 Машаллах, Аллаһ рәхмәтләр яусын. Ну, безнең килүебез турында инде әлбәттә без алдан сөйләшәбез, шулай бит инде, шуңа күрә безнең максат менә шулай шәһәрдәшләребезнең хәлләрен белешергә. Шуңа күрә инде тырышабыз, инде бездән файда булыр дип өметләнәбез, иншалла. Безнең максат менә шулай бер-беребезгә якынрак булыйк дип. Һәр кешенең аның үз тормышы. Аның ошбу дөньяда үз сынаулары. Шулай бит инде. Шуңа күрә инде һәр кеше үзенчә ничектер менә шул сынауларны үтә. Безнең максат, әлбәттә, менә шундый шәхесләрне күреп, алардан үрнәк алып, әлбәттә, һәм инде калганнарга тапшырырга. Чөнки бар шундый кешеләр, кем сынауларны кичерә алмый. Бар шундый кешеләр, кемнең күңелләре төшә. Һәм, әлбәттә, без хәзрәтләр, без Коръән укып, дога кылып, тынычландырырга тырышабыз. Әмма мулла киткәч, кеше бер үзе кала. Һәм бер үзе үз сынаулар белән кала. Шуңа күрә менә сезнең киңәшләрегез кирәк. Әйдәгез әзрәк танышып китик. Сезгә ничә яшь һәм үзегез турында әзрәк сөйләп китсәгез иде, безгә бик кызык булыр иде. Миңа 45 яшь, мин инвалид, 3 группа, мин инвалид өстендә. Ул малай белән и әни белән торабыз инде без. Минем әнкәсе үлде малайның. Ни сәбәп? Аны бәрдерделәр. Мәскәүгә барганда, киткәндә, Мәскәүгә сату белән шөгыльләнә иде. Тарата тора без. Ул Мәскәүгә китеп барганча, барга 100 километр калган булган. И пешеходный переходтан чыкканда фура бәреп китә аны. Беренче елны әти үлде, икенче елны минем иптәшем үлде. Аннары инде бер 54 елдан соң Марсель дигән племянник үлде. Шул көнне. Көн бер, ягъни ел аралаш шулай, шундый санаулар сезгә килде инде бит. Әти 77 хәл үлде, 4 яшәде ул. Но аның куллары итә иде, куллары судыргытта иде, иттереп итә иде инде ул, ибәртеп итә иде. Ул ни, ул беренче көнне нидә телсез калды, икенче көнгә үлде инде. Сез каядыр эшли идегезме? Мин нефтевозда эшли идем, нефтевозда эшли идем. Мин Самарага нефть ташый идек. Машина да инде. 45 тонна ташып бара ташый. Аңлашылды. А менә бу инвалидлыкка нәрсә илтте сезне? Ничек, нинди сәбәп? Минем икенче хатынга өйләндем мин инде. Ул көнне баланың бала туды. Туды да мин бала нигә больницага киттем. Больницага киттем дә больницадан кайтканын не помню. Бетте. Мин күрешкәнне беләм, ни белән, хатын белән. И кайтканын не помню, бетте. Мине табалар. Мин сәгать 12-дә төнге. Төнге 12-гә табалар мине. Мин шунда ятканмын, аунап ятканмын. Теге монда боргаланып, тырга боргаланып дип ятканмын инде мин дә. И аны охранник күргән дә, охранник яшьтергән мине. Димәк, бу инсульт булганмы? Ничегрәк соң? Аның диагнозы нинди соң? Диагнозын дип мин әйтә алмыйм. Теге аны апалар яхшы белә инде янсын мин. Мин хәтерләмим, хәтерләмим мин. Хәтер, мин хәтер, инде хәтер юк. Мин менә менә уйландым, менә бу ниләрне дә әзгә искә искә төшсәң әйтәм, аңлыйм, әйтәм инде. Менә шулай булды минем. Ул вакытта малаегыз үсеп бара иде инде, әй бит? Ул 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 вакытны малай белән кыз Нырта калдылар, Нырта калдылар. Әбиләрендә калдылар. Сезнең әле аннан малайдан тыш әле ток кыз бармы? Кыз бар, әйе. Апа, апасы бар, апасы бар. Апасы бар. Димәк, сез хәзер монда малаегыз белән бергә. Әйе, әйе, әйе. Әниегез? Әни, нигә, әнигә бый ул булды, бүтән елларны сукыр булды инде ул да. Ну, сукыр бер 10 ел тамады, тамады инде ул, сукыр булды. Аннары инде әнине мин тотып йөрим инде нитеп. Тотып чыгам, тотып чыгып, тотып керәм инде ашарга чут итергә. Хәзер инде ниндәй парализовать итте аны. Парализовать итте дә инде әни хәзер чыгамый да керәми дә. Ваннага чут иткә ни Расул Расул малай белән кертәбез инде. Ул үзе монда. Әни монда. Бергә торасыз инде. Әй, безгә торабыз. Әниегезне шулай карап торасыз. Әй, әй, әй. Малаегызга ничә яшь? 15. 15. Каядыр укыйсыздыр инде? Әйе. Школда укый, школда. Ну, мәктәп. Әй, әй. Шулай. Шулай бер-берегезне карап, бер-берегезне борчылып яшәп торасыз инде. Әй, әй, әй. Ну, кешеләр төрле бит. Бер-беребезгә сынау без. Әй, әй, әй. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте белән сезгә карыйм. Беренчедән, янәшә Расул малаегыз, ярдәмче үсә, Аллага шөкер. Әмма бар әле монда бик мөһим нәрсә. Ул әле сез үзегез үз әниегезне шулай карап торасыз. Бу инде, әлбәттә, Аллаһ каршында изгелек. Әни безне карады бит. Әти белән әти белән әни безне карады. Мин аны ничек калдырыйм бит. Әлбәттә, әлбәттә. Әлбәттә. Әмма ләкин бар шундыйлар, әти-әнисен бер үзен калдырып шулай. Без киләбез, ә ул карт әби бер үзе яши чак көчкә. Ә балалары хәтта килеп хәлләрен дә белешмиләр. Андый кешеләр дә бар. Андый хәлләр дә бар. Бик ямьсез шундый, бик күңелсез хәлләрне күрәбез кайчакта. Әмма ләкин менә шундый сезнең тормышыгыз, әлбәттә, ул кемгәдер үрнәк. Чөнки үзегез әле инвалидностьта, үзегез әле рәхәтлеккә дип әйтәбез инде, мәхрүм калгансыз бу дөньяның, әй бит. Әмма ләкин көч табып, күңел төшермичә әле тормышны алып барасыз. Әле Расул, әле школьник, Аллаһның рәхмәте, әле әниегезне карап торасыз. Ничек сезнең көнегез үтә? Ничек иртән торасыз, аннан соң нәрсә эшлисез сез? Көн иртә белән торам, аннары инде малайны, малай үзе тора, малай үзе тора. Ул үзенең нитә җыенып китә инде, ә мин әнине ашатам. Әнинең памперсларын алыштырырга кирәк, аларны алыштырырга кирәк, аларны аларны алыштырам, аннары инде ашарга пешерә кирәк була инде, үзем чәй эчәм беренче, әнине ашатканча, аннары әнине ашатам инде. Аннары инде абый кабидай пешерә кирәк, аларны пешерәм. Аша, аннары абыйдан соң инде ятып торам әзрәк тә, и урамга чыгып прогулка ясап керәм әзрәк. Аннары ужинга әйберләр кирәк инде ашатырып пешерергә. Аларны пешерәм. Малай, җәй көннәрдә ничектер авылга кайтасыз, авылыгыз бармы сезнең? Авылыбыз бар иде безнең, авыл бар иде. Аны әти ниткәч, без монда бөтенесе киттек, китеп баргач, әни бер бер еллар кайтып торды анда нигә. Аны кеше яллады да бездә, ул карап торды инде аны. Йортны. Әй, әй. Авылдагы булган йортны. Әй, әнине дә карадылар, карадылар, әнине дә карадылар. Әнинең кайтасы килде бит анда. Әлбәттә. Аннары аны компанияна килдек без аны, компанияна килдек тә, и компанияда инде ул квартира алдык без анарга. Ә теге теге йортны саттык. Йортны саттык. Моннан компаниядан квартира алдык та инде. Квартир квартирда анда мин дә аерылгач анда тордым. Нидә. Менә 2 ел гына без белән икенче ел гына Лирикама күчтек әле. Аңача бер ике ел, бер дүрт елларны где-то компанияда тордык. Малай алып килде инде компаниядан Нижникамга. Кызыгыз үз тормышы белән яши. Кыз, кыз укый, укый да, эшли дә, эшли дә. Ул акча сорамый миннән. Ал, менә шул Аллага шөкер, анысы да инде акыллы бала. Ул кая? Казанда. Машалла, машалла. Аллага шөкер инде. Болай килеп торадыр бит инде. Килгәли, килгәли, килгәли. Ну, просто аны килергә киләми, потому что эшли, эшләгәч киләми. Әлбәттә, әлбәттә, әлбәттә. Яра, нинди үзегезнең моң-зарларыгыз бар менә? Нинди теләкләрегез бар? Әйтәсе сүзләрегез нинди? Теләкләрем шул инде әнине нитәсе, әнине Әниегезне врачка күрсәтергә кирәк. Әй, әй, әй. Ни, ага, неврологка күрсәтергә кирәк. Неврологка. Соңгы мәртәбә кайчан булдыгыз менә? Врач кайчан карады әниегезне соңгы мәртәбә? Мин нидә? Ноябрьдә, ноябрьдә килде. Үзе килә мондамы? Яшьтәсәң киләләр. Ага, ага. Яшьтәмәсәң килмиләр. Шәһәрдәшләребезгә әйтәсе сүзләрең бар, бәлки, шуны әйтсәгез иде. Ну, мин сезгә бик зур рәхмәтле сезгә, менә беренче әйткәндә. Иң зур рәхмәтле сез, сез менә безнең хәлне белдегез. И рәхмәт менә шул, шул ниләргә. Таҗик мужикларына рәхмәт, менә бик зур рәхмәт менә аларга. Мин алар мине караган өчен рәхмәт менә аларга. Күршеләргә инде. Күршеләргә, әйе. Алар миңа ярдәм итеп тордылар. Постоянно. Алар менә әйбер хәл пешереп китерделәр безгә. Менә. Монда сезнең күршеләрегез бар. Әйе. Менә бу Средняя Азия җегетләре, таҗик җегетләре, мөселманнар килеп, шулай ярдәм итеп торалар. Әйе, әйе. Машалла, машалла. Алар мине уважать иттеләр, вообще уважать иттеләр. Беренче көннән үк уважать иттеләр алар мине. Аларның әтиләре ни минем белән танышты беренче. Менә аның малае кергән бит. Алар ничек ярдәм итәләр сезгә? Алар ничек дип сезгә әйтим, әйтим инде. Менә ашарга кертеп торулары да миңа рәхмәт аның. Аларның бик зур рәхмәт аларга. Менә бик зур рәхмәт аларга менә. Мин күпме яшәдем, күпме яшәдем, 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 күп түгел дә. Ну, Нижикамга килгәч күрә башладым менә. Әйбәт кешеләр икән монда, о, нидә, бу Нижикамда. Машалла, машалла. Менә шундый кешеләр икән. Әйбәт кешеләр. Әй, бер-беребезгә якынрак булырга кирәк. Менә минем мине шул. Үзегезнең исәнлегегезне нитәргә, кадерләргә кирәк. Үзегез самый главный, исән, үзегезнең исәнлегегезне кадерләргә кирәк. Расул, татарча сөйлисең бит инде. Әзрәк кенә. Әзрәк кенә. Ну, әзрәк сөйлә, а то. Ничек тормышың бара синең? Яхшы. Әтигә булышам. Этот әбине карарга да. Әлхәмдүлилләһ. Тырышасыз инде. Әйе. Ашарга да пешерә. Үзең пешерәсең? Ашарга? Аллага шөкер. Син пешергән ашлар әтиң белән әбиең ашыймы соң аларга? Ашый. Тәмле пешерә ашый. Тәмле пешерә? Әйе. Яхшы, әлхәмдүлилләһ. Вакытың сиңа уйнарга, җегетләр белән каламы соң менә шулай мәктәптән кайтып? Әйе. Тренировкада барам да, спортзалда. Менә спортзалга да йөрисең? Әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер. Көчең булмаса бит әтиеңне, әбиеңне ничек карарга, шулай бит инде? Әйе. Менә бит әбине, әбине күтәреп керә, күтәреп чыга, күтәреп кертеп ваннага кертә алар. Мин, мин авырга вакытында инде. Хәзер Расул гына күтәреп бирде инде аны, әнине. Потому что кече бар икән, оказывается. Хочу сказать то, чтобы всегда были вместе люди, всегда поддерживали друг друга. Чтобы люди помогали своим родным, родственникам, бабушкам, папам, мамам. Чтобы были все ближе друг к другу. Ассаламу алейкум. Әйе, әйе, әйе. Дога кылабыз. Парализован у меня. А, парализован. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин, вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Үз балаларыбызның, үз оныкларыбызның игелеген күрү ул зур бәхет. Ә күршеләрнең изгелеген күрү ул, әлбәттә, үзе бер Аллаһның рәхмәте. Һәм нинди генә сынаулар килмәсен, нинди генә авырлыклар килмәсен, шуларны кичереп яшәргә бер ярдәм булып тора. Бер-беребезгә якынрак булыйк.